Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Әлмәттә үй туе. Без бик шат. Татарстан нефтчеләре Азнакай балаларына чираттагы бүләген ясады. Бүген алып килдек. Бүген төзеп бетерәбез. Калабызда 100 яшәрләр саны артты. Поздравляю вас! Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Социаль үсеш дигәндә беренче чиратта без халыкның тораклы булуын күз аллыйбыз. Чөнки яшәр өчен үз өең булу күп кешеләр өчен бәхет төшенчәсенә тиң. Соңгы елларда Әлмәттә куллануга тапшырылган торак йортлар исемлеген тагын бер йорт тулыландырды. Изаил Зарипов проспектындагы 15-нче йортта яшәүчеләр өчен 1 октябрь яңа өйгә күченү белән истә калачак. Алсу Амирова дәвам итә. Зарипов урамындагы 15-нче йорт ерактан күренеп тора. Ул бары тик бер подъездлы 16 катлы йорт. Әмина Пашакурованың кызы Олия Мөхьянова бу йорттан 2 бүлмәле фатир алган. Бу Татнефть җәмгыятенең ипотека программасы нигезендә мөмкин булган. Шуңа күрә Әмина апага 1 октябрь көнне эшләтә бәйрәм. Өлкәннәр көне, туган көне белән бер көнгә туры килгән. Шуның өстенә кызының гаиләсе фатирлы булуы да әтиян өчен зур шатлыклы вакыйга. Беренче тапкыр фатир алдылар шушы йорттан. Аларның үзләренең 2 балалары бар уже. Менә ашкычаларга алар киттеләр. Без инде калдык монда көтеп аларны. Biz bik şat. 6000 квадрат метрлы мәйдандагы бу йортны 2020 елда төзи башлыйлар. 60 фатир бер бүлмәле, калган 60-ы 2 бүлмәле. Бер бүлмәле фатирлар 38 квадрат метрдан да артык түгел. 2 бүлмәлеләрнең гомуми мәйданы 60 квадрат метр тирәсе. Бу йорттан ятим калган балаларга да фатирлар бирелүе куанычлы. Бүгенге көндә без 120 фатирлы йортны кулланышка тапшырдык. Монда безнең Татнефть сотрудниклары яшәячәк һәм ятим калган балаларга тапшырдык 18 квартир. Татнефть газ эшкәртү идарәсендә слесарь булып эшләүче Руслан Хадиуллин да бүген фатирлы булды. Беренче тапкыр фатир бусагасын бөтен гаиләсе белән бергә атлап керделәр. Кирәкле җиһазларга заказ бирдек инде. Юып, җыештырып чыгарабыз да, җиһазлар килгәч тә яши башлаячакбыз ди ул. Безнең квартирага килгәч миңа бик ташады. Мен моны күптән көткән инде. Бу вакыйгаларны шушы квартирада Алла бирсә исән сау-гына торырга язсын. Бүген калабызда Дәүләт торак фондының социаль ипотека программасы буенча 4 күп фатирлы йорт төзү барышында. Алар куллануга тапшырылгач та бу 700 гаилә тораклы булачак дигән сүз. Алсу Амирова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы Көньяк-Көнчыгыш районнарының социаль йөзен үзгәртүгә шактый акча кертә. Нефтчеләр Азнакай районы балаларына чираттагы бүләген дә җиткерде. Татнефть компаниясе Азнакай балалар паркына, шулай ук Әкият балалар бакчасына һәм 9-нчы номерлы Салават күпре балалар бакчасына балалар өчен күп функцияле һәм якты уен зоналарын бүләк итте. Татнефть яшь буынны үстерүгә аерым игътибар бирә. Компания мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең социаль климатын яхшырту буенча актив һәм максатчан эш алып бара. Ел саен балалар бакчаларын төзү, ремонтлау һәм җиһазлау өчен финанс бүлеп бирелә. Салават күпре һәм Әкият балалар бакчаларында атынгыч, ял итү корылмалары тагын урнаштырылды. Хәзер балалар рәхәтләнеп уйнаячаклар һәм нефтчеләрне зур рәхмәт белән искә алачаклар. От имени коллектива детского сада Безнең 9-нчы номерлы балалар бакчасында капиталь ремонт үткәрүдә теләктәшлек күрсәткәне өчен Татнефть компаниясе җитәкчесе Наил Магановка, районыбыз башлыгы Марсель Шайдуллинга, шул ук вакытта мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗевага зур рәхмәтемне белдерәм. Без балачакта яратып карый торган мультфильмның геройлары Азнакай шәһәренең Ишкәев паркында урнаштырылган. Бүген шәһәрнең балалар паркында Совет мультфильмнары персонажлары булган кечкенә Әкият шәһәрчеген хәтерләтә. Ул үзенең матурлыгы, чисталыгы һәм тәртибе белән шаккаттыра. Бу бик матур мәйданчык барысы да кечкенәләрнең яшь категориялары буенча җиһазландырылган дип билгеләп узды Елхофлес компаниясының өлкән мастеры Ильяс Шайхуллин. Бүген алып килдек. Бүген төзеп бетерәбез дә, монда уже ленталар, сигнал лента белән бәйләп кайтып китәбез. Иртәгә уже алар бирсә балалар уже шул обедка әкренләп кенә уйнарга инде. Балалар паркы реконструкциядан соң 2006 елда ачыла. Бу игелекле эшкә районның һәр сәнәгать предприятиесе һәм оешмасы үз өлешен кертә. Реконструкция эшләренең төп өлешен Татнефть компаниясе үз өстенә ала. Бу паркны соңыннан үзенең бөтен көчен, белемен нефть тармагы үсешенә багышлаган шәхес Рауил Ишкаев исеме белән атадылар. Барысы да безнең халык өчен, район һәм шәһәр өчен эшләнә дип билгеләп үтте Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин. Ел сайын үзебезнең паркларыбызда, балалар бакчаларында шундый майданчыклар урнаштырабыз.
һәм балалар рәхәтләнеп монда инде уйныйлар, ял итәләр. Менә күрәм бөтен халык исеменнән Наил Фатишка бик зур рәхмәт, Татнефть җәмгыятенә бик зур рәхмәт. Бу паркка без еш йөрибез, безгә ошый монда уйнарга. Әле менә карыйм, яңа паркта площадка төзиләр. Ала бирсә, иртәгә дә киләбез. Иң яраткан җиребез Ознакайда шул парк. Ишкаев исемендә. Балаларның якты, бәхетле йөзләрен күрү бик куанычлы. Иң мөһиме, нефтчеләребез яратып тудырган матурлыкны саклап тоту. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә көзгө чакырылыш кампаниясы башланды. Ел сайын бу көнне шәһәрнең хәрби комиссариатында чакырылыш комиссиясе утырышы үткәрелә. Бүген ул Марат Гыйрфанов рәислегендә узды. Хәрби көчләр сафына 18 яшьтән алып 27 яшькә кадәр булган яшьләр чакырылырга тиеш. 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк бу көзгө кампанияга Әлмәттән 180 егет армия сафларына китәчәк. Татарстан хукук сакчылары Әлмәттә законсыз уен клубы эшчәнлегенә чик куйды. Казино шәһәрнең торак булмаган бинасында урнашкан. Хәзерге вакытта оештыручыларга карата җинаять эше кузгатылган. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Россия территориясында азартлы уеннар тыелганнан бирле 12 ел чамасы вакыт узды. Әмма рәсми рәвештә ябык уен биналарыннан соң интернет-клублар, лотерея, онлайн-казино, букмекер конторлары, легаль һәм легаль булмаган конторлар пайда булды. Ә кайбер уен клублары хуҗалары үз йортларын бөтенләй яшерен иткән. Сотрудники отдела дислокации города. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының икътисади куркынычсызлык һәм коррупциягә каршы көрәш идарәсе хезмәткәрләре уен зонасыннан читтә уен җиһазларын кулланып, азартлы уеннарны законсыз оештыру һәм үткәрү фактын ачыклады. Икътисади куркынычсызлык бүлеге хезмәткәрләре ачыклаганча, оператив эзләү чаралары үткәрү барышында торак булмаган бинада азартлы уеннар оештырылган һәм кирәкле җиһазлар кайтарылган. Торак булмаган бина компьютерлар уен түләүләре белән җиһазландырылган. Икътисади куркынычсызлык бүлекчәсе хезмәткәрләре чараны үткәргән вакытта законсыз уен эшчәнлеген бетерделәр. Хәзер хукук саклаучылар законсыз эшчәнлек оештыруга катнашы булган затларны эзләү белән шөгыльләнә. Ачыкланган уен бинасы инде тикшерелде. В игровом салоне изъято... Уен салонында булган вакыйга урынын карау барышында 14 системалы блок, моноблок һәм 13 монитор, уен өстәлләре артында булган 7 клиент карталары исәпләүчесе, видеорегистратор, 2 роутер һәм шулай ук акчалар алынды. Татарстан Республикасы буенча Россия тикшерү комитеты тарафыннан Россия Федерациясе җинаять кодексының азартлы уеннарны законсыз оештыру һәм үткәрү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Динара Гайнетдинова, Алия Байрамалова, Россия Эчке эшләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча бүлеге матбугат хезмәткәрләре материаллары буенча. Бүген халыкара өлкәннәр көне. Кеше гомеренең алтын чоры булган картлыкны олылауны, өлкәннәрнең проблемаларына алга куеп хәл итүне максат иткән бу көн Россиядә 1992 елдан бирле бәйрәм ителә. Шушы дата уңаеннан калабыз һәм районыбызда төрле хәйрия, ярдәм һәм күңел ачу чаралары айлыгы уза. Ул өлкәннәр өчен түләүсез юридик ярдәм күрсәтүне, пандемия шартларына туры килердәй бәйрәм чараларын, ә иң мөһиме, олы буын кешеләренә лаеклы игътибар күрсәтүне үз эшенә ала. Мисал өчен, бүген Габдрахман авылының Боз сарае территориясендә агач утырту акциясе оештырылган иде. Бу чара авылның мәртәбәле кешеләрен һәм үсеп килүче буын арасында булган дуслык һәм якташлык җепләрен ныгытуны да максат итте. Бүген 31-нче халыкара өлкәннәр көндә Любовь Ивановна Козлова 100 яше белән дә котлаулар кабул итә. Икеләтә бәйрәм белән 100 яшьләрне район башлыгы Тимур Нагуманов та тәбрикләде. Поздравляю вас с шикарным юбилеем. Я даже, поверить трудно. Полгода назад с вами встречались. Козлова Любовь Ивановна 1921 елның 30 сентябрендә Горно-Алтайск шәһәрендә туган. Шунда ук педагогия училищесын тәмамлаган. Бөек Ватан сугышы Любовь Ивановнаны да читләтеп үтми. 1942 елның апрелендә ул армиягә чакырыла, ә 1 сентябрьдә Сталинград фронтына юнәлтелә. Дәһшәтле елларның иң кан кыйгыш саналган фронтында булган ачлыкны да, ул ачлыктан дошман гаскәренең дә иза чиккәнен яхшы хәтерли. Ужас, война была страшная в Сталинграде. Вот. А когда Паулюс просил Гитлера сдать войска, потому что они были в окружении, сидели голодные, их только кормили самолетом, там шоколадные, там все, хлеба не было. Любовь Ивановна башта хәрби прокуратура каршында секретарь булып эшли. 1943 декабреннән хуҗалык бүлегенә хисапчы булып күчә. Барысы да озак көткән җиңүне Берлин тирәсендәге калаларның берсендә каршы ала. Я же в городе жила, там народу на площади, что не пройдешь. Все, кричали ура, здравствуй.
День Победы, вот так вот. Сугыштан соң туган горны Алтайск шәһәренә кайта. 1948 елда Любовь Ивановна гаиләсе белән Әлмәткә күченә. Ачлыкка киселгән туган ягыннан соң чагыштырмача ипиле сыйлы республикабыз оҗмах булып тоелганы хәтердә ди ул. У меня здесь сестра жила. Здесь было питание хорошее. Магазины было, и мясо все было. А где я жила, на Алтае, там ничего не было. Там голод был. Вот поэтому я сюда и приехала, к сестре. Любовь Ивановна Миңлебай газ эшкәртү заводында баш хисапчы булып эшли. Аннан ремонт төзелеш идарәсендә баш хисапчы булып хезмәт куя. Шуннан лаеклы ялга да чыга. Ире белән ул үстерә, оныгы 3 онык чыгы бар. Озын гомер сүре хезмәткә мәхәббәт ди. Әлбәттә инде сәламәтлекнең зур байлык икәнен дә яхшы белә. Гомере саннар чүпләп үтсә дә, 100 яшендә дә күзләре әйбәт күрә, бүгенгәчә китап, газет, журналлар укый. Бүген Халыкара музыка көне. Ул ЮНЕСКО каршындагы Халыкара музыка советы инициативасы белән 1973 елда гамәлгә куелган һәм 2 елдан соң уздырыла да башлаган. Максаты бер – музыка сәнгатен җәмгыятьнең барлык катламнарына тарату, музыка ярдәмендә халыклар арасында тынычлык һәм дуслык идеалларын тормышка ашыру, мәдәниятләрне үстерү, тәҗрибә уртаклашу һәм бер-беренә эстетик кыйммәтләренә карата ихтирамлы мөнәсәбәт булдыру. Чыннан да, музыка ул дөнья халыкларын берләштерә, тел белмәүчеләрне дуслаштыра торган тылсымга ия. Төбәгебездә музыка сәнгате үсешенә зур игътибар бирелә. Музыка һәм сәнгать көллиятләре мәктәпләреннән тыш төрле түгәрәкләр, иҗат студиялары эшләп килә. Әлбәттә, җитәрлек мөмкинлекләр булуда республика нефтьчеләренең дә өлеше зур. Әлмәттә генә дә музыка белән шөгыльләнүче балалар, яшьләр өчен исемнәре дөньяга танылган сәнгать әһелләре, коллективлары, концертлары, мастер-класслары һәр даим уздырылып тора. Сүз уңайыннан Татарстан буенча 2 миллиард тонн нефть чыгаруга 40 ел тулу уңайыннан иртәгә нефтьчеләр баш каласы Әлмәттә төрле кызыклы чаралар планлаштырылган. Бу шимбә көндезге сагатында Панорама сәүдә үзәге, РТС, Нефтьче мәдәният сарае маршруты буенча 1981 елдагы сыман машиналар парады, ә 11 яртыда нефтьчеләр мәдәният сарае каршындагы мәйданда тантаналы чаралар узачак. 2 октябрь көнне 17 сәгатьтә Әлмәт иҗтимагый үзәгенең киноконцерт залында Зәкәрия фольк төркеменең концерты көтелә. Ленин урамы 124 адресы буенча көзге ярминкәләр дәвам итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.